Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Инна мин арбар рибал истаталата фи айрдил муслими би гайри хак." Хакыйкатьтә рибаның иң начар чагылышы бер хаксыз кардәшеңнең намусына һөҗүм итү. Рибаның иң начар чагылышы. Риба ул Аллаһка һәм аның илчесенә сугыш белдерү. Риба ул шулай ук пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, 30 фахишә белән якынлык кылуга тиң диде. Шулай ук риба үз әниең белән якынлык кылуга тиң. Алла сакласын. Һәм син әгәр кардәшеңнең намусына хаксыз һөҗүм итәсең икән, Менә шушы куркыныч гөнаһның иң начар чагылышы булып тора. Кызганычка каршы, бүген безнең өчен кемнең дә булса намусына һөҗүм итү бер нәрсәгә тормый. Без аны турында уйлап та бирмибез. Җыелышабыз, сөйләшәбез, гайбәт сөйлибез, бохтан сөйлибез, начар сүзләр әйтәбез кемгәдер, кемнедер гаеплибез гөнаһсызга. Болар барысы да кешенең намусына һөҗүм итү. Без аның турында уйлап та бирмибез. Без аны уйламыйбыз да, белмибез дә моның шундый зур, авыр гөнаһ икәнен. Ярыймы? Юк, ярамый. Юк, ярамый. Моннан ерак булырга кирәк. Ерак булырга кирәк. Чөнки пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, бу диде, рибаның иң начар чагылышы. Зур гөнаһларның берсе рибаның иң начар чагылышы диде.